Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Солым төлер шақ. Вақыт аз қалды. Чтобы избежать неудобств, связанных с получением налоговых уведомлений в бумажном виде, рекомендуем перейти на электронное взаимодействие через приложение Налоги.ФЛ или личный кабинет налогоплательщика. Бірінші қарлығашлар. Әлметнің бірінші яшьләр симфоник оркестры тәуге концертын берді. Подобные проекты все-таки детям нужны, так как дается большой опыт именно в профессиональной и в будущей деятельности. Ижатны яратушылар бір орында. Әлмет картиналар галереясында сәнгать түні. Это и поэмы, и романы. Әлмет территориаль иҗтимагый үзидарәләре 2023 елда иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарә республика конкурсында җиңеп, гомуми төзекләндерүгә грантлар алды. Әлмәт районы рәсми порталында язылганча, бәйгедә халык белән хезмәттәшлек, микрорайоннарда тормышны яхшырту буенча җыелышларның сыйфаты һәм саны инициативалар бәяләнгән. Беренче урыннарны 10-нчы һәм 11-нче үзидарә алган, ә 17-нче территориаль иҗтимагый үзидарә призер булган. Грантларның гомуми суммасы 10 миллион сумнан артып киткән. Әлеге акчаларга ишек алларында кече архитектура формалары һәм спорт җиһазлары сатып алганнар һәм урнаштырганнар. Сентябрьдән 2023 ел өчен транспорт, җир һәм милеккә салымны да кертеп, милек салымнарын түләү турында масса күләм хәбәрнамәләр таратыла башлады. Нинди салымнарны һәм кайчанга кадәр түләргә кирәклеге турында федераль салым хезмәтенең район ара инспекциясе хезмәткәрләре сөйләде. Салым органнары агымдагы елның 2 декабреннән дә соңга калмыйча милеккә, җир, транспорт һәм аерым очракларда физик затлар кеременә салым түләргә кирәклеген искә төшерә. Пользователям личного кабинета налогоплательщика Салым түләүченең шәхси кабинетыннан файдаланучыларга салым хәбәрнамәләре электрон рәвештә килә. Әлеге сервиска тоташмаганнарга салым кәгазьләре якын арада почта хезмәте тарафыннан җиткереләчәк. Кәгазь хәбәрнамә аша салым белдерүләрен алуга бәйле уңайсызлыкларны булдырмас өчен салым органнары физик затлар салымнары мобиль кушымтасы яки салым түләүченең шәхси кабинеты аша электрон хезмәттәшлеккә күчәргә киңәш итә. или личный кабинет налогоплательщика. Түләү кәгазьләрендә салымнарны тиз түләү өчен реквизитлар бар. Бу исәпләүләрнең уникаль идентификаторы, штрих-код һәм QR-код. Шуны да искәртик. Милек салымнары салым органнары тарафыннан барлык ташламаларны исәпкә алып түләүгә куелган. Һәр муниципаль берәмлектә милек салымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында тулырак мәгълүматны Россия федераль салым хезмәте сайтындагы милек салымнары буенча ставкалар һәм ташламалар турында белешмә интернет-сервисыннан карарга мөмкин. Исәпләнгән салымнарны берничә минут эчендә федераль салым хезмәте сайтында физик затлар салымнары мобиль кушымтасы аша яки дәүләт хезмәткәрләре порталында түләргә мөмкин. 12 ноябрьдә федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча 16 район ара инспекциясендә салым түләүчеләр өчен ачык ишекләр көне оештырылачак. Әлеге чара кысаларында барлык түләүчеләр милек салымнары һәм физик затлар керемнәрне салым буенча хәбәрнамәләрне үтәү тәртибе турында күбрәк белә алачак. Алсу Нуриева, Рамил Бузартинов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәтнең беренче яшьләр симфоник оркестры үзенең тәүге концертын берде. Әлеге җитди һәм кыю адым Нефть мәдәният сарае директоры Рамил Садриевның максаты һәм федераль грант бәрабәренә мөмкин булды. Сәхнәдә беренче карлыгачлар, Әлмәт, Ознакай, Түбәнкама һәм төбәгебезнең башка район һәм шәһәрләренең музыка мәктәпләре укучылары, музыка көллияте студентлары, калабызның музыка белән шөгыльләнүче иҗади интеллигенциясе, әлбәттә инде укытучылар булар. Барысы бергә Нота симфоник оркестры тамашачысы каршында беренче имтиханын тота.
Нефтче мәдәният сарае директоры, проект авторы Рамил Садриев сүзләренчә, үсештә булган Әлмәтнең үз яшьләр симфоник оркестры булырга тиеш. Шул фикерне ул проект итеп мәдәни инициативалар президент фондына юллый. Күп санлы тыңлаулар узганнан соң ул 10,750 гариза арасында катнашып җиңү яулый. Программа буенча оркестр 35 кешедән торган булса да, теләк белдерүчеләр шулкадәр күп була ки, бүген ул 75 кешене берләштерә. Мы из города Нижнекамска. У меня сын Муса участвует в молодежном оркестре «Нота». Я считаю, это прекрасная возможность для... Без Түбән Камадан Нота оркестрында минем улым Муса уйный. Бу проектны бик шәп дип саныйм. Андый проектлар Татарстанда әллә ни күп түгел. Шулай булгач, бу һөнәри үсеш өчен шәп мөмкинлек дип уйлыйм. А подобные проекты все-таки детям нужны, так как дается большой опыт именно в профессиональной и в будущей деятельности. Концерт барышында Нефтче мәдәният сараеның җыелма хорыда чыгыш ясады. Әлеге очрашу беренчесе тик соңгысы түгел ди оештыручылар. Яшьләр симфоник оркестры белән эш ел дәвамында барачак. Шулай булгач, әлеге әзерлек чорындагы чыгышлар тагын булачак. Я думаю, будут какие-то разовые концерты. И в мае они должны выйти с определенной программой. Интенсивлар арасында тамашачылар белән очрашулар булачак. Майда беренче һәм икенче концерт кысаларында төзелгән әсәрләрдән торган чыгыш булачак. Без моны «Притяжение музыки» 5-нче халыкара фестиваль кысаларында оештырырга чамалап торабыз. Онда халыкара дәрәҗәдә танылган башка коллективларда чыгыш ясаячак. Мы пригласим из других регионов. Радифа Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында сәнгать төне дип исемләнгән Бөтен Россия акциясы узды. Елга бер мәртәбә театр, музей, китапханә һәм башка мәдәни киңлекләр төн уртасына кадәр эшли. Һәм рәсем сәнгатен, музыканы, гамәли иҗатны һәм сәнгатьнең башка төрләрен яратучыларны җыя. Бу төнне һәркем ниндидер кул эшләре ясау осталыгы үзләштерә. Үзен иҗатчы итеп тоя һәм чын шедевр тудырала. Быел картиналар галереясы кунакларын нинди яңалык көтүе турында безнең киләсе сюжетта. Кичне картиналар галереясында классик музыка астында уздыру әлмәтләр өчен күркәм традициягә әверелде. Оештыручылар әйтүенчә, сәнгать төне ул гаҗәеп очрашулар, якты ачышлар һәм мавыктыргыч иҗат дөньясы. 2024 елда ул Россиядә гаилә елына һәм халыклар бердәмлеге көненә багышланган һәм Россия берләштерә девизы астында уза. Биредә экскурсияләрдән һәм әдәби әсәрләр белән танышудан алып концерт программасы һәм театр куелышларына кадәр иң кызыклы чаралар, романслар, викториналар, квиз, төрле бәйгеләр һәм башкалар җыелган. Программа очраклы гына барлыкка килмәгән. Аны картиналар галереясында барган күргәзмә темасыннан чыгып түзгәннәр. Сама экспозиция подсказала нам... Экспозиция үзе безгә гомумән өлешчә бүгенге программаның эчтәлеген күрсәтте. Бездә автор курчаклары күргәзмәсе һәм бик күп курчакларның әдәби әсәрләр буенча эшләнүеннән читтә калмаган. Бу әкият тә, поэма да, романнар да. Без программаны бу тема белән бәйләргә тырыштык. Это и сказки, это и поэмы, и романы. Быел акцияны уздыру өчен Әлмәтнең картиналар галереясы, үзәкләштерелгән китапханәләр системасы, Әлмәт милли мәдәни үзәге, Яруллин исемендәге Әлмәт музыка көллияте, Нәгыймов исемендәге балалар сәнгать мәктәбе, Нефтче мәдәният сараеның театр түгәрәге үз көчләрен берләштерә. Аеруча популяр булган урыннарның берсе портрет остаханәсе. Профессиональ рәссам Галина Чекляукова үз эшләрендә кешенең тышкы кыяфәтен генә түгел, аның характерын һәм кәефен дә чагылдырырга омтыла. Я вообще очень люблю людей. Мне каждый человек интересен. Мин кешеләрне бик яратам. Миңа һәр кеше кызыклы, һәм мин һәр кешедә ниндидер үзенчәлек табарга, аның эчке дөньясын чагылдырырга тырышам. Һәм нигездә хәзер тулы күләмдә яшәү һәм шатлану өчен шундый яхшы вакыт дип уйлыйм. Живи и радуйся. Кайберәүләр сәнгать төне турында беренче тапкыр ишетәләр һәм теләп яңа хис кичерешләр һәм белемнәр алырга киләләр. Алар арасында София Яббарова. Сейчас очень рада, что это у нас теперь в Альметьевске. Я даже удивилась. Элек телевизордан ире шәһәрләрдә ничек узуларын карасак, хәзер инде менә Әлмәттә дә шундый чарада катнашабыз. Мин бик шат. Белгәч гаҗәпләндем инде. Дөресен әйткәндә, викторинада катнаштык, җиңдек. Без һәр вакыт яңа материаллар укыйбыз, өйрәнәбез, төрле мультиклар карыйбыз. Безнең классикадан сораулар күп булды. Шуңа күрә безгә чишү җиңел иде. Бу чара бик шады. Очень нравится нам эти выставки. Күп кенә чараларның форматы гаилә катнашуын күздә тотканга, сәнгать төне сабыйлардан алып әби-бабайларга кадәр берничә буынны берләштерергә мөмкинлек бирә. Картиналар галереясында уза торган даими чараларның берсе арт кунакханә проекты. Ул уку елы дәвамында айның беренче пәнҗешәмбесе музыка һәм сәнгать сөючеләрне берләштерә. Проектның 117-нче альманахында гаилә кыйммәтләре турында сөйләштеләр.
Арт кунакхана проекты бүген азмы күпме 117-нче тапкыр уздырыла. Һәм бүген аның кысаларында гаилә кыйммәтләре турында сөйләргә булдылар. Дөресен әйткәндә, сәхнәгә чыккан һәрбер дуэт, квартет яки нинди дә булса коллектив чыгышмы, барысы да гаилә тарафыннан бердәм төстә башкарыла. Ирле хатынлы Каенкуловлар, әтиле кызлы Мусиннар гаиләләре белән музыкант булган Боровиков, Колотеев, Рахматуллиннар гаиләләре, Потемкиннар һәм Поповлар, Долговлар һәм Ященковларның барысының да Рәис Нәгымов исемендәге сәнгать мәктәбенә кагылышы бар. Кемдер шушында укыган, кемдер эшли, кемдер шушы мәктәпнең үсешенә һәр даим ярдәм итә. Мисал өчен, ел башында узган иҗади гаиләләр фестивалендә иганәче булып чыгыш ясаган Әхмәтхановлар бу юлы гаиләләре һәм дуслары белән бергәләшеп үз номерын тәкъдим итте. Очрашудан музыкаль әдәби чыгышларына түгел, кул эшләнмәләренә тәкъдим итүчеләр бар. Анысы да иҗат алай гына да түгел әле. Иҗади үсешкә илһамландыра торган шөгыль ди Эльмира Долгова. Ул сәнгать мәктәбендә инде менә 47 ел хезмәт куя. Ял итәр өчен баллы флористика белән шөгыльләнә, чәчәкле яктырткычлар ясый. Ну, все пошло от дочери. И потом я сама вот все больше и больше. Она уже сейчас отошла от этого, а я все время... Барысында кызым башлады. Аннан яңа күчте. Ул инде туктады, әмма мин әле һаман да шөгыльләнәм. Хәзер башка юнәлештә сынап карыйсым килә. Чәчәкле бизәнгечләр ясыйсым килә. Как украшение. Иҗат чыннан да берләштерә һәм иң мөһиме ул илһам чыганагы ди проект авторы Наталья Попова. Шуңа күрә гаилә елы башында ук старт алган фестивальдә катнашучыларны картиналар галереясендә җыярга була да. Гаиләләр дә бик рәхәтләнеп ризалаша. Нәтиҗәдә һәр гаилә тарихында тагын бер истәлекле дата теркәлә. Оказалось так, что члены семей, которые не музыканты, они просто-напросто, заразились вот этой энергией семейственности, да? Музыка белән турдан-тура бәйләнеше булмаган гаилә әгъзалары да безнең мөхиткә чума алды. Бу табигый ки, чөнки иҗат һәр вакыт яңалыкка илтә. Мы, которые абсолютно профессионально не музыканты, не литераторы, но они заразились вот этим творчеством. Ведь творчество – это всегда открытие нового. Чара шулай ук Рәис Нәгымов исемендәге Урсалтауда исемле фестивальне дә үз эченә алды. Һәр катнашучы оештыручылардан дипломнар белән бүләкләнде. Иҗади проектның дуслары алар өчен көтелмәгән күчтәнәштә әзерләгән иде. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мира спорт комплексында халыклар бердәмлеге көне уңаеннан Әлмәт районында яшәүче чит ил яшьләре арасында мини-футбол турниры узды. Футболчылар яхшы техник һәм көйле уен күрсәтергә омтылды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Титан командасы кырда спорт осталыгын, чын көрәш рухын һәм команда бердәмлеген күрсәтте. Алар узган ел әлеге турнирда беренче урынны яулаган булган. Бу елда шундый нәтиҗәгә ирешербез дип өметләнә. Наша команда существует порядка 4-5 лет. У нас каждую неделю по 2 тренировки, то есть мы тренируемся, у нас появился спонсор. Постоянный состав, одни и те же ребята, чтобы у нас уже сложенная тактика, командная игра. То есть друг без друга мы никто. Турнирның төп максат җиңү түгел, ә футбол ярдәмендә халыкларны берләштерү ди оештыручылар. Алар өчен күрше илләрдән килгән егетләрнең уен ярдәмендә тагын да ныграк берләшүе мөһим. Данный турнир по мини-футболу мы проводим в Мирасе, совместно с Мирасом, уже на протяжении 5 лет. Сегодня у нас участвует 5 команд. Это молодежь Альметьевского муниципального района, студенты, иностранная молодежь, иностранные студенты. Турнир очень интересен в плане эмоциональности, спортивности, то есть преемственности. Тут представлены разные поколения вот у нас сегодня, и старшее, и младшее. Ну и мы надеемся, что проводя такие мероприятия, это будет сплачивать и население, и нашу страну. Оештыручылар мондый очрашулар матур традиция булып, тагын күп еллар дәвам итәр дип өметләнә. Турнирның азагында җиңүчеләрне истәлекле приз һәм медальләр белән билгеләп үттеләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз.
Моның өчен экраннарда сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.